Я балалар, әйтегез әле, Султанның әнисе тәмлерәк пешерәме, әллә Весна исемле кызның әнисеме? Җавабын ТМ-ТВ каналыннан эзләгез. Бу атнада тәмле көрәш тапшыруында җырчылар Эльвира Хаматова һәм Шәшкә аш-су осталыгында ярышачак. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМ-ТВ каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.